Akırlar, ruhta. Ey Allah'ım. Менә ул кадрлар. Ульян шәһәренең Идел аръягы районында урнашкан татар йорты ярты сәгать эчендә янып юкка чыга. Халык кеше белән торгызылган бина кара күмергә әйләнә. Хуҗаларның һәм янгын сөндерүчеләрнең әйтүләренә караганда, бу йортка ут төрткәннәр. Эчкә кереп сипкәннәр, нәрсә булса да инде. Әйләнә тирәсенә, потому что ул бик тиз бара аны ничектер. Кагынып кеткән сразу. Әлеге йортка ут төртеп яндыруны буранның тышкы яктагы бүрәнәләре янмауы да дәлилләп тора. 20 елдан артык хуҗасы торган бу балалар бакчасы бинасын 2014 елда ремонтлап мәхәллә ачалар. Җирле автономия җитәкчесе, мәхәллә рәисе Рафаэль Нәҗметдинов үтенече буенча, ул вакыттагы район башлыгы Наил Юмакулов бу бинаны мөселманнарга бирү турында карар чыгара. Бирдә һәр көнне намазлар укыла, төрле мәҗлесләр уздырыла башлый. Берничә ел элек Рафаэль хәзрәт йорт сатып алып, анда татар халкының көнкүреш музеен эшләтү җибәрә. Шәһәр уртасында татар йорты салып, утар эшләп куя. Менә бу йорт ясалган шәһәр балалары өчен. Әле мондагы безнең яшьрәкләр дә белмиләр ничек торганнар авылда. Менә бу шу тормышның 100 ел торган авыл халкының тормышы бу монда. Ай сайын гына түгел, атна сайын бик күп кеше катнашында һәр төрле чаралар уздырылгач, бу йорт кыса була башлый. Шуннан соң Рафаэль дустары белән киңәшә дә, янәшәдә генә яңа йорт салырга карар кылалар. Шулай итеп, монда 96 квадрат метрлы мәйданда өр-яңа йорт барлыкка килә. Аны төзү, материаллар алу барысы да халыктан җыйган акчага. Bütün düzenlerin üydik biz, bütün kırışların buluştuk, emme bilen. Nüyüklerini tuttuk, çocuklarını tuttuk. Ahır yoluna, ahır ikindi yanır aldığından biz iki ev Sayfullah Bıratım bilen istegi 4 terezenini koyup düştük. Gözlerden yaş çıkar, şuna karab. Bizge жалко buldu, жалко, прямо жалко. Директорный бекаты edinler. Bizden kazanıyoruz kanalında yüzeyçenteki kalıçındır şol bekаты. Кемнең кулы күтәрелгән, даже уйлап та булмый. Рафаэль Хаҗи белдергәнчә, киләчәктә бу йортны алар акча эшләү максатында түгел, ә мохтаҗларга ярдәм итү, дини йолаларыбызны саклау өчен файдаланырга ниятлиләр. Минем күптәннән теләгем бар. Менә шушы Новгородта яшәгән һәр көнне кичен бер хәтәбет кичен ятар алдыннан кемнең ашарына юк, аларны гәрәчи мохтаҗларга гәрәчи аш пешереп ашатырга дип инде шундый fikir ул безнең бар. Янган йорт белән моннан берничә ел элек ачылган Татар утары музее арасы ни бары 40-50 метр гына. Янгын сөндерүчеләр тырышлыгы белән Аллага шөкер әлеге музейны саклап кала алганнар. Мәхәллә халкы, район татар автономиясе активистлары бу урында яңа бина торгызырга карар кылган. Алар өлкә шәһәр җитәкчелеге, Бөтендөнья татар конгрессы һәм битараф булмаучыларның ярдәменә дә өметләнә. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.